Бүгінге матур көз иртәсен тағында бизәп, нәк 75 ел элек бу дөньяга килгән мөхтәрәм якташыбыз Сания Адылгәрәевна Ягудинага багышланган котлау концертын башлыйбыз. Беренче кайнар теләкләр белән сугарылган хатны аны хөрмәт иткән тормыш иптәше Рушан Идиятулла улы Ягудин язган. Бу дөньяда никадәр күп төрле чәчкә гөлләр үсә. Алар бар да үзенә күрә матур, үзенчәлекле. Барысының да үзенә генә хас булган хуш исе бар. Хатын-кызлар да барысы да төрле. Ләкин мин үз гомеремдә иң бәхетле лотерея билеты утканмындыр. Чөнки миңа иң акыллы, иң сабыр, иң тыйнак, иң матур хатын-кыз эләкте. Зиминчәдә туганнар алар бар да шундыйлардыр. Ләкин минеке иң. Башлап, яраткан хатыным урта мәктәпне авылда тәмамлап, Бахтиевка авылы мәктәбендә башлангыч сыйныф укытучысы булып, пионер вожатый булып эшләде. 1965 елда мин үлеп гашык булган ярыма өйләнү бәхетенә ирештем. Аның ризалык биреп, гаилә корып җибәрүебез бүген дә исемдә. 55 ел вакыт узган шулара, үзе бер гомер. Ләкин бу еллар 55 көн сыман гына тоелды миңа. Бик бәхетле итте мине Сания. Беренче улымны, Наилне бүләк иткәч, нык шатландым. Нәсел дәвамчым бар диеп. Аның үзенең дә бүгенге көндә 2 улы бар инде. Кызыбыз Гөлнара тугач, тагында түбәм күккә тиеп канатланып очып йөрдем мин. Кыз бала әтигә чыннан да якын була икән. Гөлнарабызның үзенә ошаган тагын кыз баласы бар. Ә инде төпчек улыбыз Рафаэль, ул тагында тормышыбыз бизәге булды. Үзе сыман 2 батыр уллар артыннан калдыра алды. Гомумән алганда без бәхетле 5 онык әби бабасы булып яшибез. Тырышкан, кадак каккан диләр. Без дә үз гомеребездә бик тырышып эшләгән кешеләр. Укытучы һөнәренә тап тидермичә, күп еллар белем бирдек. Үз балаларыбыз да югары уку йортлары тәмамлап, оныкларыбыз да алар артыннан институтларга укырга керделәр. Бик канәгать без бу тормыштан. Барысы да бар. Хәзер инде шөкер кылып, матур картлык кичерәсе генә калды. Саниям, кайда соң ул безнең яшьлек еллары? Артта калган дисеңме? Әйе, ләкин ул елларны оныкларга карап искә төшереп, шатланып куям. Барысы өчен рәхмәт сиңа. Гел аңлап, тыңлап, сүземнән чыкмыйча яшәдең. Балаларыңа шын ягымлы әни була алдың. Оныкларыңа сөеп туйгысыз әби булдың. Сиңа юбилееңдә теләгем бары саулык. Калганын мулдан Ходаем биргән. Бел, ничә яшьләрең генә тулса да, син миңа һаман шундый ук яраткан Саниям. Хөрмәт иткән, бердән-бер сөекле хатыным. Кечкенә генә булса да, уңган булды хатыным. Бер нинди патша бикәгә алышмаслык алтыным. Кайгыртучан әнисе ул, кызым белән улларымның. Яктыртучы маягы да минем тормыш юлымның. Синнән башка бу дөньяда нишләр идем икән мин? Яшәвемнең мәгънәсе дә, бар матурлыгы да син. Кодалар һәм кодагылар, кияү, килен, оныклар, Алла бирсә бер артлы туарлар, оныкчыклар. Саулык булса, бар да була. Яссын озак яшәргә, бер-беребезгә һәр вакыт хөрмәт белән дәшәргә. Канатыбыз кайрылмыйча, гел бергә гомер итик. Бер-беребезне яклап, саклап, бриллиант туйларга җитик. Сабырлыгың, тырышлыгың алдында башым иям. Син миңа бик тә кадерле. Рәхмәт, Саниям диям. Кадерле Сания Адылгәрәевна, яраткан тормыш иптәшегез Рушан Идиятулловичның бар теләкләренә без дә бик теләп кушылабыз һәм бүләккә җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз.
Muhabbetni yoldaş etip, bir kaşıktan başlap ketip, kurganbız dünya bazına. Gayleriz kengliklerininden, bəxit büyüklüklerinden, bulganbız ulu kızılım. Görülep bargan işim bardan, işler için küşüm bardan, min bəxitli turmuşumdan, ışanışlı kişim var. Min digene hallerden, min ağır mellerden, dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Бәхет юлы жеңіл түгел, түрлі юллар білән келдік, топқанны yo'qoltmadik, болғанын арттыра бардық, ғаилә балалар деп яндық, тырыштық сынатмадық. Гөрлеп барган işin бардан, işler için küşüm bardan, min bəxitli turmuşumdan, ışanışlı kişim var. Min digene hallerden, min ağır mellerden, dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Yanda karşak bulu seni tiyingim, terek bulsun singayingim, dünya şatlıkka tulasın. Var bulup kanatlarımız, bu bəxitli şaklarımız, gümürlük bulak görürsün. Görülep bargan işin bardan, işler için küşüm bardan, min bəxitli turmuşumdan, ışanışlı kişim var. Min digene hallerden, min ağır mellerden, dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Dayanırlık kişim sin var, ışanışlı kişim var. Minim şunday kişim var. Сания Адылгәрәевна Ягодинаны олы 75 яшьлек юбилее белән Иске Кулатка бистәсеннән туганнары Кытлыяровлар гаиләсе, сеңеле Рушания Абдулхаковна, улы Марс, Хвалынск шәһәреннән кызы Венера гаиләләре белән кытлыйлар. Сания апа шикелле туганнар булу үзе бер горурлык. Ягудиннарның гомумән гаиләсен без якын туганнар итеп кадерләп яшибез. Бүген бу гаиләдә олы тантана. Сания апабызга 75 яшь тула. Сания апай, бу картлык чырыңның әкренләп күзләренә керүне аңлата. Әйе, күзләренә. Уңышларын җыяр вакыт җитте. Оныклар дәү, уку йортларын тәмамлап тиздән олы тормышка аяк басачаклар. Бар да булды бу дөньяда. Кайгысы да җитәрлек, шатлыгы да. Уңышлары да аның күп булды. Икәү бергә, Рушан абый белән сез барында булдырып килдегез. Бер ягыгызны яратабыз.
Siz Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem kuşkan sünnetini ötep, tuğanlıkni, kardeşlikni unutmay yaşaysız. Мұның әжер сәвапларын iki dünyada татырга язсын. Құтлы болсын якыныбыз юбилейім. Бәхеттә, шатлыкта, бары сөйенішлі хәбәрләр генә ишетеп яшәргә язсын алдада. Туганнар якын кешеләр, булашын туганнары. Кайгыда да, шатлыкта да ташламый торганнары. Әни туганнары була, әтинең туганнары, нәсел агачын тармаклый аларның балалары. Сания апам ул миңа туганым гына да түгел. Иң якын дустым минем. Сөенсәк тә, көенсәк тә, һәр чак янымда идең. Үзегез дә бар туганны тигез итеп күрдегез. Мәхәббәт белән хөрмәттән җылы оя үрдегез. Сания апа, тагын бер кат котлы булсын бәйрәмең. Кабул итеп алчы бездән шушы шигырь бәйләмен. Ulatkıdan yaratkan singilin Ruşaniye tilekleri, biraz çitte tırıp tırsın kıymetli bülekleri. Apa singil mehabbeti bir kayşan sürülmesin. Bizning tuğanlık jipleri nık bulsun, üzülmesin. Hürmetli Sanya Dilgereyevna, Kıtlıyarıflar gailesi yollagan tilekler için gaşsın. Ebeyram irtegizni aldağı jırma turlasın. Mizgillerini soğunup güdəbiz, ömürler sizilmi üdə, yüreklerini ernetip ütüp, kimlerdir məngelikə gider. Yoktu dünyalarga bir tuğaş, yeşerge idi Yoktu dünyalardan kim duygan, Yaşat Xudoy yüzleri to'lg'anishi. Taqdirlar yozilgan mang'ayga, Urab o'tib bo'lmay yozmishini. Бәхет үшін жерге туғаныбыз, Гүлге көмер үшін тұрмышына. Йоқты дүнияларға бір туғаш, Ешерге еді туйған үшін. Йоқты дүниялардан кім туйған, Yaşat Xudoy yüzleri to'lg'anishi. Barır yolubuz yoktu bulasın, Bitmesin dünya meşakkati, İsen sağ bulganda tuğanlar, Yaşaularning şunda rahati. Yoktu dünyalarga bir tuğaş, Yaşarga edi Yoktu dünyalardan kim tuygan, Yaşat Xudoy yüzleri to'lg'anishi. Yoktu dünyalarga bir tuğaş, Yaşarga edi to'yg'anishi. Yoktu dünyalardan kim tuygan, Yaşat Xudoy yüzleri to'lg'anishi. Yoktu dünyalardan kim tuygan,
Xudoy yüzlari to'lg'an ışık. Чираттагы кытлау хаты шулай ук Сания Дилгәрәевна Ягудина хөрмәтенә юллана. Аны 75 яшьлек юбилейлы туган көне белән котлап, күршеләре, дуслары Шәһидә Абдрауфовна, Расимә Исмаиловна, улы Рөстәм, сеңеле Роза, тормыш иптәше Александр, Салиховлар гаиләсе, Диана, Иршат, балалары Динара һәм Миләүшә иң изге теләкләрен җиткерәләр. Кадерле күршебез, алтын көздә туган юбилярлар тормыш сынавына бик чыдам. Шуңадыр ла синең юбилеең салкын көздә килгән яз сыман. Кайчан керсәк, өеңдә нур бөрки, каршылыйсың якты йөз белән. Кайгы хәсрәт җиңеләеп китә, сезнең әйткән йомшак сүз белән. Бүген дә син вакыт дәрьясында тормыш мәшәкатьләренә күмелмичә, йөрәк назың, күңел кирлегең, йөз матурлыгыңны саклап дөньяга ямь һәм гам истисең. Үзегезнең бик сабыр, тыйнак хатын, якты күңелле, ярдәмчел кеше булуыгыз белән безнең, күршеләрегезнең генә түгел, райондашларыгызның да зур хөрмәтен казандыгыз. Һәр вакытта да шундый игелекле йөрәкле, көләч йөзле булып калыгыз, кадерле күршебез. Бүген иң якын күршебез юбилеена килдек. Ул безгә бик якын кеше. Бер зурлап котлыйк дидек. Якыныңны хөрмәтләргә сәбәп тә кирәк түгел. Иң мөһиме теләк булсын, тик ихлас булсын күңел. Зиминшәдән безнең якка килгәнегезгә күп еллар. Байтак еллар дуз яшибез, гел бергә безнең еллар. Күрше хакы, Тәңре хакы, сезнең белән күңелле. Җырлап, биеп, уйнап, көлеп уздырабыз гомерне. Шатлыкларны уртаклашып, кайгыларны бүлешеп, киңәшләшеп, ярдәмләшеп, яшибез без гырлашып. Улы жанлы күршебез ул, сез бит безнең сердәшче, авыр чакта көч бирүче, иң төпле фикердәшче. Гел безнеңчә түгел тормыш, була төрле чаклары. Кара көннәрегездә була, бик күп була аклары. Рошан абый белән бергә яшәгез сез аңлашып, бер-берегезгә кирәк булып, терәк булып, санлашып. Балаларыгыз, оныкларыгыз, таянычларыгыз булсыннар. Картлык көнегездә әни дип, әби дип торсыннар. Сәламәтлек телибез сезгә. Сезнең белән бик рәхәт, шундый күршебез булган өчен Ходаебызга зур рәхмәт. Кадерле Сания Дилгәрәевна, күрше һәм дусларыгыз теләкләре бик җылы хисләр белән сугарылган. Гомерегездә алдагы көннәр шундый ук җылы булып узсын. Бәхеткә күмелеп яшәгез. Раббым үзе саулыклы, иманлы картлык язсын сезгә. Ә бу җыр сезнең өчен яңгырый. Кояшка тең булсын синең гомер, чын күңелдән телим ак теләк. Бәхетле бул сине бары җирдә дә, сәламәтлек йөрсен җитәкләп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең исәнлеккә бездә һәр чак яшигәле җаным сөенеп. Саф күңелле булып яшәле, якты йөзең торсын елмаеп. Синең
яшәр